1 июль Конституцияга төзәтмәләр индерү буенча тавыш бирү көне. Төзәтмәләр нинди өлкәгә кагыла һәм улар безнең тормышта ничек үзгәртә? Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның бүгенге кунагы Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Зөһрә Рәхмәтуллина. Зөһрә Янурна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Рәсәй президентының күп үзенең сыгышында Конституцияга төзәтмәләр индерү мөһимлеге турындагы фикерен Дәүләт Думаһы ничек кабул иткәйне? 93 елдагы Конституция бөтенләй икенче шартларда кабул ителгән инде. Сәяси, икътисади, рухи, хатта геополитик. Без бүген бөтенләй икенче заманда яшәйбез. Дусларыбыз күп. Дөресен әйткәндә, безгә камасауларга тырышкан ялган кардәшләребез дә күбәйде, хатта безнең тарихыбызга, илебезгә, безнең хәвефсезлегебезгә кул худа башлаган кешеләр дә күбәя башланы. Шуңа күрә лә был бит инде безнең җәмгыятебезнең төп кануны, төп законы, бына безне хаклаган, яклаган, безнең хәвефсезлегебезгә эшләгән ошо төзәтмәләрне индерү ул Дәүләт Думаһы өчен әлбәттә бик ыңгай күренеш һәм табигый күренеш. Шуңа күрә лә был законды, бына бу төзәтмәләрне караган законды без дәррәү күтәрелеп, бик матур итеп кабул иттек. 85%-тан күбрәк депутат ыңгай караны, битарафтары бар иде әлбәттә. Әмма был законды кабул итү кирәк ине, чөнки бына 6-нчы созывта, 7-нче созывта без бихисап закондар кабул иттек. Бына ошо позицияларга бәйләнгән. Шул ук гаилә кыйммәтләрен хаклаган, балаларды курсалаган, шул ук социаль гарантияларды күзең уңында тоткан, илебезнең тарихын хаклаган закондар кабул иттек. Бына был Конституцияга позициялар инде ныгытып куеласа һәм бер кемдә был позицияларга кагыла алмаячак. Димәк, бу өлгөрүп еткән мәсьәлә һәм бына хәзер әйтелгән 6-7 созывтагы закондар төп положениебызга инә дип әйтмәкчебез. Кайсы положениелар, кайсы статьяларда аерып атап үтәрегез? Гаилә кыйммәтләренә. Бүгенге шундай искитмәле бурылыштар заманында, гаилә кыйммәтләре үзгәргән заманда бына шундай позицияны күтәреп сыгу ул бик мөһим күренеш. Шулай ук балаларга ихтирам һәм игътибар. Улар безнең мобилизацион ресурс, безнең бүгенгебез һәм киләсәгебез. Шулай ук гаилә проблемалары, шулай ук әйтәйек, тел байлыгын, мәдәният байлыгын хаклау, яклау, улларга аерым ихтирам һәм игътибар, булар барыгы безнең халкыбызны берләштерергә, дуслаштырырга, бердәм булырга, бергә булырга өндәгән позициялар. Һәм төзәтмәләр Дәүләт Думаһына ла зурырак вәкаләтләр бирелә. Был ни өчен мөһим ине, ни өчен кирәк? Дәүләт Думаһы без бит инде бына җәмгыятьтәге властьтың закон чыгара торган тармагы. Без югары кимәлдә туган карарларны, һәр бер кешегә мөһим булган позицияларны закон форматына индереп дөньяга ашырабыз, ил президенты кул куя һәм бына ошо закондар сыккас, был карарлар бөтәһенә лә, барыһына ла бына үтәлер өчен тәгаенләнә. Депутаттарның вәкаләтләрен киңәйтү ул әлбәттә беренчедән бына был безнең парламентыбызга ниндидер яуаплылык вазифа дип әйтсәк тә була, ниндидер ышаныс та. Дәүләт Думаһы депутаттары үзләренең фиркаларына карамаенча, улар бергә булып, бердәм булып, хөкүмәтне формалаштырган процессларда катнашалар. Ул бит искитмәле күренеш, чөнки бу вәкаләтләр президенттың кармагында гына ине. Рәсәйнең төп законы башка халыкара положениелардан хәзер өстенрәк булып утырган төзәтмә бар. Бuna был ни өчен мөһим? Данилевский әйткән ине, бына ошо Европага охшарга тырышудан хак булгыт дип. Чөнки Рәсәйнең үз юлы, безнең үз юлы, үз традицияларыбыз бар. Үз халкыбыз бар. Шуңа күрә лә бына кызганса каршы, бына шундый 90 еллар шундый юнәлештә барды ла, бына Кырым кайтты безгә. Ул бөтенләй бына дөньяны икенчеләй
яһаны бер полярлы дөньяны юкка сыгарды. Бүгенге көндә безнең дәүләтебез Рәсәй ул бик көчле, бик абруйлы. Халык ара кимәлендә үзен илен хаклаусы, үз мәнфәгатьләрен яклаусы, халыгын, үзенең халкын яклаусы дәүләт итеп таныта башланы. Ул көчле, ул алга бара һәм шуңа күрә лә бына безнең ошо матур итеп кыйын булса ла үсешкән юлыбызны таркатырга, камасауларга тырышучылар күбәя башланы. Халык аралашу ул бит инде кеше менән кеше аралашу күк. Был аралашу субъекттары дип әйтәйек, улар тең хокуклы булырга тиеш. Улар бер-беренә ихтирамлы, игътибарлы булырга тиеш, улар диалог нигезендә аралашырга тиеш. Кызганса каршы, һуңгы вакытта бына безгә үзләренең тәҗрибәһен нисектер алып килергә, шарттар куярга, үзләрен өстенлек менән куеп һөйләшергә тырышучылар да күбәя башланы. Хатта безнең изге тарихыбызга кул хонусылар Безнең тарихыбызны үзләренчә аңлатулар сынапта. Шуңа күрә үзләренә нисек уңайлы бына шулай аңлатырга тырышучылар күбәя башланы. Димәк, чиратта шуның өчен. Шуңа күрә лә без бүген үзебезнең суверенитетыбызны, үз аллылыгыбызны, үзебезнең хәвефсезлегебезне, үзебезнең принципларыбызны, яшәеш нормаларын, әхлаки кагыйдәләребезне, үзебезнең әйтәйек шул ук яшәеш канундарын хакларга якларга тиешбез. Әгәр дә бына был халыкара килешүләрнең нормалары безнең ошо принципларыбызга тап килмәй икән, тимәк без уларны үтәмәячәкбез. Һәм үтәргә без тиеш тә түгел, чөнки бу безнең яшәешебез. Безнең яшәешебез, бына бул халыкара килешүләрнең нормалары безгә тап киләме юкмы, уны инде конституцион суд карарга тиеш. Башкортстан халыктар ансамбле итәкчесе буларак, һәм 67-нче һәм 69-нчы статья турында фикер алышка килә. Бына бер статьяла рус теле ул төп айрым статусы билдәләнелә һәм икенче статьяһында шул вакытта башка халыкларның мәдәнияте һәм телләре турында айрым положениялар куелган. Бына ошо турында һезнең фикерегез нинди? Рус теленең статусы ул бөтенләй үзгәрде дип әйтһәк дөресрәк булмас, чөнки бүгенге көндә рус теле ул үзенең статусын күптән билдәләгән. Ул безнең күп милләтле җәмгыятебездә аралашу теле, дәүләт теле. Безнең халыктарыбыз заманында, элекке сау заманаларда бергә үз теләктәре менән ошо рус дәүләте тирәһендә бергәләшеп, матур итеп өр-яңы дәүләт коргандар. Безнең халыктарыбызның уртак бәләләре лә, хагыштары ла, асыштары ла, җиңүләре лә бар. Безнең тарихыбыз бер ничек тә айырып алгыһы түгел. Дөресен әйткәндә, моны рус теле безнең халыктарыбыз өчен ниндидер бына дөнья кимәленә күтәрелергә булышлык иткән канал да булып тора. Чөнки безнең Мустай Кәримебезне, шул ук Габдулла Тукайды, шул ук Давид Кугультинов, әйтәйек Расул Гамзатов, безнең Аксентий Юртов һәм башка һәләтле милли язучыларны дөнья кимәлендә ничек танылалар? Ни өчен? Чөнки рус теле аркылы. Шуңа күрә лә рус теленең был статусы ул күптәре уйлай бит инде бына ниңә улай рус теле айрым, безнең телләргә зарар килмәячәкме? Юк, әлбәттә. Был тик бына булган фактларны, булган кыйммәтләрне хаклау һәм бына булган ситуацияны исбатлау гына. Икенчедән, бүгенге көндә ил кимәлендә фонд төзелгән, туган телләрне якларган һәм үстергән. Әйтеп киткәндә, менә ошо фондның бер төп максатларының бере булып, туган телләрдә язылган укыту әсбаптарын финанслау.
Бүгінгі күндә бына был зур сығымдар улар региондардың өлешенә төшәйне. Бына бүгінгі күндә был инде федераль әйтәйек вәкаләт. Бына ошы фондтың. Шулай ук бына Башкортстан тәкъдим иткән милли укыту буенчагы концепция кабул ителде. Ул безнең бына Башкортстандың тәкъдиме. Ул концепция расланды һәм эшләп килә. Шулай ук өр-яңы структура булдырды. Мәгариф министрлыгы нигезендә, федераль министрлык нигезендә ул туган телдәге үстерү институты. Бына шулай ук безнең республикала фонд төзелде бит инде башкорт телен үстерде күдеңдә тоткан. Дәүләт программаһы 5 еллык кабул ителде. Дәүләт телдәрен, туган телдәрне караган һәм үстергән. Шулай ук президент гранттары бар. Һәм бына ошондай механизмдар улар һәрбер милли төбәктә бар. Ягъни бер сүз белән әйткәндә, бuna ошо башка халыкларның да, башка милләтләрнең дә хукуклары тең булган хукуклары төп конституциялар, төп законнарда хаклана дип. Әлбәттә, һәм тагында бер позицияны һәлгасына алып китергә кирәктер дип уйлыйм. Әлбәттә, бына бу дәүләт саралары улар бик яхшы механизм. Телдә яклаган, телдә хаклаган. Әмма нинди генә бына шундый матур, сыгымлы курсалы саралары булмаган, әгәр дә инде халыктың, кешенең милләт вәкиленең үзенең теләге юк икән, телен хакларга, якларга, был саралар менән генә телдә хаклап булмаячак. Шуңа күрә бына ошо шәхси теләк һәм мәдәни саралар, дәүләт саралары бергә кулга-кул тотынышып, бына ошо юсыкта эшләргә тиештер. Һәм кыскасы гына тамашачыларга һездән теләктер. Бына без ысынлап та яшәешебез катмарлы, һораудар күп. Бәлки бына ошо фани яшәешебездә без ниндидер югары материалларда уйлап та yetkермәйбездер, ниндидер олы максаттарды ла куймайбыздыр. Әмма бына был конституцияга индерелгән төзәтмәләр улар безнең бүгенгебезне, безнең киләсәгебезне кайгырта. Һәм шуңа күрә лә был төзәтмәләрне кабул итү үзеңнең гражданлык позицияңды белдерү генә түгелдер. Әмма бәлки һинең бына ошо матур, югары максаттарга битараф булмавыңды күрһәтәлдер. Һәм үзеңнең балаларыңның, илеңнең, телеңнең бүгенгеһен һәм киләсәген кайгыртуның билдәһе булып тора. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Конституцияга тәкъдим ителгән төзәтмәләр тураһында Дәүләт Думаһы депутаты, Башкортстан Халыклары Ассамблеяһы рәисе Зөһрә Рәхмәтуллина менән әңгәмә тәкъдим иттек. 1 июльдә төзәтмәләр буенча үз фикерегезне белдерергә онытмагыз. Һау булыгыз.